Мөсимнең Оргамак от спорт мәктәбендә бүгенге көндә 19 от тәрбияләнә. Отларны чын күңелдән яраткан Тырыш Фазаил Вәлиев от яратканны белә, тәрбия һәм игътибарны аңлый. Нигәдер балалар отларны өлкәннәргә карый да ныграк яраталар ди. Хәзер инде Сабантуйга ярыш атларын Сабантуйга әзерлибез. Безнең планда балалар 4 атка атланып Сабантуйда үзләренең өйрәнгән осталыкларын да күрсәтергә дип планлаштырабыз инде. Отлар элек-электән авыл кешесенең төп тоткасы булган. Әби бабаларыбыз аның белән җирендә сукалаган, суын утынында ташыган. От хәтта төп транспорт чарасы да булган. Мөсимнең от спорт мәктәбенә от җыны кагылган ир-егетләр күрше районнардан да бик еш килә икән. Ораларында мәктәп укучылары да, өлкәннәр дә бар. Мин үзем Сарман районыннан, монда спорт мәктәбен белгәч килеп йөрим, еш киләм, Фазайла белән оралышабыз. Үземнең дә атлар бар инде, киләбез, йөрибез инде бергә. Мөсим районының спорт мәктәбенә, Азнакай районына килеп йөрим инде. Үзем дә ат яраткач шушы мәктәптә килеп, үземнең атлар йөртешергә шунда атлар йөртешеп, ярдәм итеп, ат яраткач һәрвакыт шунда инде. Монда безнең бик күп атлар бар, югыртаклар, нәселле атлар инде. Аннан монда мәктәпкә тагын шетландский понилар алып бирделәр. Менә алар белән занимация итәләр балалар. Хәзер коронавирус булгач балалар бик килә алмый. Менә хәзер бит инде шундый ни килде безгә инде вирус дип балалар пока йөри алмый. Алар инде шалтыратып теңкәгә тиеп беттеләр инде. Киләселәре килә, кашан киләбез абый дип. Мен әйтәм, рөхсәт юк бит әле пока. Кайберләре качып кына килеп, качып кына да йөриләр шушында. Яшүсмерләр клубларын капиталь төзекләндерү республика программасы нигезендә сафка баскан от спорт мәктәбенең даны еракларга таралган. Бинада уку залы, кунакханә, хезмәткәрләр өчен чишенү, киенү, сауна, душ бүлмәләре, атлар өчен солярий һәм душта эшләнәчәк. Ремонт эшләре шушы айда башланыр дип көтелә. Атларга салам, печән, солы, төрле витаминнар, йомырка, туз ашаталар. Пока атларыбыз исән саулар, ошарларына бар, эшләребез бар. Бер нинди дә юк безнең пока мохтаҗлыкта үзебездән булдыралганча тырышып, үзебезнең ни дәрәҗәдә атларны тәрбияләгәнне, ни дәрәҗәдә күрсәтелгәнне менә Сабантуйларда күрсәтербез дип планлаштырып торам инде. Спорт мәктәбендә 2 ел эшлим. Мин үстә атларны ашату, эшертү, печән ашатабыз, солы. Суткасына бер атка 8 килограмм солы бирелә, 20 килограмм печән, биодобавкалар бирәбез инде. Отларның баш саны арта бара. Шушы көннәрдә мәктәпкә Алмас Сахибгәрәев 2 пони да бүләк иткән. Татар токымлы атлары әлегә берәү генә. Киләчәктә мондый токымлы атлар санын арттыру уе белән яна Фазаил абый. Бүген биредә ат сөюче 16 бала төрле күнекмәләр ала. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.